Салям, дуслар! Читаем на татарском вместе с проектом «Эйдя онлайн. Изучаем татарский язык». İbrahim Салахов. Kalima hikayeleri. Юлбашы. Сіз быйыл май айында Ялтада булдыгызмы? Дип башлады допросны Бикшентаев. Булдым. Нишләдегез? Дәваландым. Сеченов исемендәге санаторийда, неврастениядән. Сезгә әле 26 гына яшь бугай. Димәк, күп эшлисез. Институтта укыйсыз, шигырьләр язасыз. Молодец. Татардан мондый сәләтле яшьләр чыгуына мин бик сөенәм. Мин дәшмәдем. Инде икенче тәүлек авызга бер валчык ризык кермәгән эшем бик авырта иде. Бикшентаев дәвам итте. Ярый, Ялтада кемнәр белән очраштыгыз? Ялтада халык күп. Анысын мин үзем дә беләм. Язучылар турында сорыйм. Галимҗан ага Ибраһимовның хәлен белергә бардым. Менә бу мин көткән җавап. Путевканы кайдан алдыгыз? Язучылар союзыннан. Кавый ага Нәҗми бирде. Яхшы. Хәзер менә шундый логик нәтиҗә ясагыз. Сезгә путевканы бирүче халык дошманы Кавый Нәҗми. Хәзер ул төрмәдә утыра. Сез күрешкән Галимҗан Ибраһимов та халык дошманы. Хәзер Пләтән төрмәсендә ята. Булмас, дип кычкырдым мин. Урынымнан сикереп тормакчы идем, аякларым кузгалмады. Так, диде Бикшентаев һәм каршыма утырды. Так, нинди нәтиҗә? Бер халык дошманы сезгә путевка бирә, икенче халык дошманы сезне каршы ала. Нигә? Юк, мин ышанмыйм. Алар икесе дә большевиклар. Галимҗан ага 1905 елдан ук инкыйлаб хәрәкәтендә катнашкан, Киев төрмәсендә утырган, Колчак тылында йөргән разведчик ул. Бикшентаев буылып көлә башлады. Син бит хәшәрәт, алар арасында связной булгансың. Нүкә, әйт, Кавый белән Галимҗан сиңа нинди контрреволюцион йомышлар кушты? Аптырадым, нәрсәне танырга? Гаепләү документларына Сталин күрсәтмәләре дип язылган. Белмим, иптәш Сталин бер гаепсез кешеләрне газапларга кушар микән? Бикшентаевкә дәшмәүм ошамады. Ул сугарга дип кулын күтәрде. Шул вакыт мин өстәлдә мәрмәр пресс-папье күрдем. Кулым аңа ничек сузылганын сизмәдем. Бикшентаев сукканчы, савытны алып, аның яңагына бәрдем. Бу елның 12 мартында Галимҗан Ибраһимовка 50 яшь тулды. Без, яшь язучылар, шул уңайдан зур тантана булыр дип өметләнгән идек. Гаҗәп, бу көннәр бик тыныч үтте. Хәтта газета-журнал битләрендә дә тәбрикләүләр күренмәде. Аптырадык. Галимҗан ага татар әдәбиятына зур хезмәт күрсәткән, тирән фикерле әсәрләре белән 1000 укучының күңеленә кергән язучы. Галим. 17 елга кадәр инкыйлаб хәрәкәтендә катнашкан. Шуның өчен төрмәдә утырган кыю большевик бит. Ничек инде шундый олы шәхес ихтирамсыз кала? Мин Казанда педагогия техникумына укырга кирдем. Беренче хыялым Галимҗан ага белән танышу иде. Әмма булмады. Галимҗан абый үпкә чире белән авырган һәм Ялтага дәваланырга киткән иде. Минем кәефем төште әлбәттә. Тик бер көнне яшь язучыны буларак Язучылар союзына чакырдылар. Ибраһим, син неврастениядән газапланасың икән. Менә Ялтадагы Сеченов исемендәге санаторийга путевка, диде союзның рәисе Кавый Нәҗми. Нәрсә, инме, төшме бу? Ялтага путевка? Бәхетемә ышанмадым. Ул арада Кавый ага икенче сөенечле хәбәрне әйтте. 4 альманах чыгарабыз. 20 елда язылган татар проза, драма әсәрләре, шигърият һәм балалар әдәбияты. Альманахны Галимҗан Ибраһимов әсәреннән башлыйбыз. Әйт, бер әсәрен сайласын, альманахка шул керер. Кабинеттан канатланып очып чыктым. Мин Галимҗан Ибраһимов янына барам бит. Ялтада Галимҗан аганы тиз таптым. Аңа Кавый абый кушкан фикерләрне җиткердем,
студент һәм укытучылар юбилей белән котлап язган хатны тапшырдым. Рәхмәт яшьләргә, мине онытмаганнар дип сөенде Галимҗан ага. Галимҗан абый белән күп аралаштык. Ул яңа язылган татар хатыны ниләр күрми, безнең көннәр әсәрләрен яңадан төзәткәне һәм әле дә канәгать калмаганлыгы турында сөйләде. Альманахка Кызыл армиядан кайткан һәм авылда яңа тәртип кору өчен көрәштә һәлак булган Галимҗан ага белән диңгез буенда саубуллаштык. Ул җылы халат бөркенгән һәм диңгезгә карап уйга калган иде. Менә тормыш та шулай, диңгез шикелле. Бер тыныч була, бер дулап ярларга бәрелә. Ә кеше упкын өстеннән каушамыйча үз теләгенә барырга тиеш, диде Галимҗан ага. Әллә миңа, әллә диңгезгә? Падла, дип кычкырды допрос алучы һәм сакчыларны дәште. Кара кызганга утыртып, төрмәгә алып киттеләр. Сакчы 8 контрны китердек дип рапорт бирде. Казанда 10 ел тордым. Пләтән дигән төрмә турында ишеткәнем дә юк иде. Ниһаять, үзем шунда эләктем. Камердагылар барысы да танышлар. Карт большевиклар, район, шәһәр, өлкә партия совет оешмаларының җитәкчеләре, профессорлар, укытучылар, студентлар. Камера озын тар коридор. Ике ягында гына 2 тәрәзә. Алары да тимер шелтәр белән киртәләнгән. Түшәмдә 3 лампочка яна. Ике якта тимер ишекләр, һәрберсенә йозаклар эленгән. Тынчу, ярым караңгы, шомлы тынлык. 2 катлы сәкеләрдә шыр ялангач кешеләр тыгызланып утырган. Әллә мунча ләүкәсеме бу? Бәлки акылдан шашкан кешеләрдер. Үзем дә сизмичә ишеккә тибә һәм шакый башладым. Шул вакытта тоткыннарның берсе: "Ибраһим, бу син түгелме?" дип дәште. Бу институтның тел-әдәбият факультеты деканы профессор Галимҗан Нигъмәти иде. Таныш йөзне күргәч, аның белән аралаша башладым. Соңгы хәбәрләрне җиткердем. Гаҗәп икән ул тоткындагы кеше. Хайран калдым. Элек әйтсәләр, һич ышанмас идем. Ә хәзер тоткын ул бар гәүдәсе белән күрә, ишетә, сизә икән. Шәнечкеле тимер чыбыклар, көн-төн күзәтүче явыз сакчылар, этләр, мылтыкларны узып, хәбәр килеп җитә аңа. Җылыткыч торбаларга суккалап, югары каттан астагысына шырпы кабында төшереп, Бәдрәф диварларында сызгалап тарала хәбәр. Төрмәдә ятуымның бүген 39-нчы көне. Бүген Бөек Октябрьнең 20 еллыгы. Шушы зур бәйрәм көнне амнистия игълан итәрләр дигән өмет бар иде. Бу хәбәр барлык камераларда да инде бер ай элек таралды. Һәр кемнең күңелендә өмет кабынды. Бәйрәм бит. Ләкин киресенчә булды. Бәйрәмгә бер көн кала камерага 2 хәрби керде. Икесе дә майор. "Тикшерү!" дип кычкырды берсе. "Тизрәк, берәм-берәм минем каршыга басыгыз да, исем-фамилиягезне атагыз. Кем булып эшләгәнегезне әйтегез." Галимҗан Нигъмәти, профессор. Сәҗүх Рафиков, шагыйрь. Камай Гыйлем, Ленин исемендәге Казан дәүләт университеты ректоры. Сәләват Нагулов, профессор. Баһаутдинов Мәхмүд, комсомолның Татарстан өлкә комитеты сәркәтибе. Ильясов Гали, Татар академия театры режиссеры. Әлеге һәм камердагы башка татар һәм рус зыялылары хөкүмәткә тугры коммунистлар исемнәрен әйттеләр. Алар арасыннан 4 кешене алып киттеләр. Камерда урын бушады. Тынлык урнашты. Икенче көнне, Бөек Октябрьнең 20 еллыгы көне 4 тоткынны алдылар. "Нишлисез сез? Бәйрәм көнне коммунистларны атасыз, Сталинга язабыз" дип кычкырган тоткыннарны тиз тыйдылар. Яңа ел алды төне. Ниндидер серле, тылсымлы ул. Бу төндә һәркем уйлана, хыяллана, өметләнә. Алдагы 12 айда теләгән барлык теләкләр шуңга ашыр сыман тыйыла. Тиздән 1938 ел тулачак. Бөтен төрмә хәзер шушы тантаналы мизгел алдында. Изелми икән ул тоткын өмете. Нигә? Бу сорауга беркемнең дә җавабы юк. Ул көн килер. Ирек азатлык килер, һич шиксез, шушы елда килер, яңа елда. Тиздән Кремль куранты даң-доң сугар да илнең гимны яңгырар. Иректәге кешеләр бу мизгелдә шатланып, шәраб тулы бокалларын күтәрерләр һәм бер-берсенә бәхет теләрләр. Йозак шалтырады. Шыгырдап, чинап ишек ачылды һәм кемнедер камерага керттеләр. Ул идәнгә ауды.
Мәхмүд, бу синме? Тәрәзә артыннан Кремль сәгатенең сукканы ишетелде. Бераздан төрмәнең ерак почмагыннан Лебедев кумачның «Нинди иркен минем туган илем» җыры яңгырады. Светит солнышко на небе ясное, цветут сады, шумят поля. Россия вольная, страна прекрасная, советский край, моя земля. Кыяшлы бүлмә. Мине кара кызгынга керттеләр. Тоткыннарны көн-төн сорау алырга йөртүче бу түләүсез таксиның эше миңа бик таныш. Анда кара каршы 6 кеше кичкә сыя. Бүлмәсе табут сыман. Тын да ала алмыйсың. Озынлыгы 3, киңлеге 2 метр чамасындагы камера. Тәрәзәсе юк. Түшәмдә кичкенә лампочка яна. Цемент идәнгә карават беркетелгән, аның өстендә киез. 8 ай пләтән төрмәсендә урын юклыктан газапланганнан соң бер үземә генә бу камера ыжмак булып тоелды. Изак шалтырады. Ишек ачылды. Камерага 2 кеше керде. Берсе хәрби прокурор икән. «Жалобы бармы?» дип сорады миннән. Мин үземнең нигә монда булуымны төшенмим дидем. «Капитан, сез аңа гаепләү кәгазен бирегез» диде прокурор. «Ука, машинкада буш ара калдырмыйча басылган эш битле гаепләү акты». Укый башлауга чәчләрем үрәтерде. Контрреволюцион оешманың актив члены. Оешма Совет хөкүмәтен җимереп, мәкерле максатларына ирешү өчен партия җитәкчеләрен беренче чиратта иптәш Сталинны физик юк итәргә план корган. Ахырда статья, пунктлар. Явыз ниятләрен контрреволюцион эшләрен өстенә алмаса да, студент Алмакаевның күрсәтүләре белән аның җинаятьләре исбат ителә, һәм ул җинаять кодексының 58-нче статьясы нигезендә гаепләнә. Бу ни бу? Һич төшенә алмыйм. Куркыныч төшме, әллә... Төн буе камерада арлы-бирле йөрдем. Бу нинди хаксызлык? Кайда син дөрестлек? Битемнән яшь ага башлады. Син хыянәтче, халык дошманы. Син туган илеңә хыянәт иткәнсең. Сине үлем җәзасы көтә. Икенче көнне башка бүлмәгә алып киттеләр. Судка нинди үтенечегез бар? Дип кычкырды ачулы бас. Уянып киттем. Суд, язмышымның соңгы күпере. Я ирек, я зиндан. Хәзер менә шушында, шушы мизгелдә бөтен киләчәгем хәл ителәчәк. Димәк, ашыгырга, акылны, зиһенне җыярга һәм үземнең гөнаһсыз булуымны сөйләргә. Яла белән шын җинаятьне аерырлар һәм гадел хөкем чыгарырлар. Тикшерүченең кыйнауларын, уйдырма документларга кул куйдырырга тырышуларын, ялган шаһитлар китерүләрен барысын да сөйләрмен. Үземнең балта остасы улы булуымны, пионерда, комсомолда, партия сафларында тәрбияләнүемне, барлык иҗатымны Совет иленә багышлавымны. Сүземне тыңлаучы булмады. Зиһенем таралды. Бу ни? Шуннан да шул суд дигәннәреме? Хәрби коллегия шушымы? Мин бит судта сорашырлар, сүземне тыңларлар, хакыйкатьне ачарга тырышырлар дип өметләндем. Башка берни ишетмәдем. Акылыма килгәндә, суд рәисе һаман укый. 58-нче статьяның 1-нче, 7-нче, 8-нче, 10-нче, 11-нче, 17-нче пунктлары буенча гаепләнеп, 10 ел аерым режимдагы төрмәгә ябылу һәм төрмә срогын тутырганнан соң 5 елга барлык гражданлык хукукларыннан мәхрүм калдыруга хөкем ителә. Вы слушали адаптированную версию рассказов Колымы Ибрагима Салахова. Этот рассказ вы еще раз можете послушать, а также почитать на сайте ozatlik.org/эйда. Мы есть в Инстаграм, ВКонтакте, в Телеграм. Эйда онлайн. Изучаем татарский вместе.